Исәнмсез, эфирда атна яңалыклар тапшыруы. Узган атнаның мөһим вакыйгалары белән мин Алсу Нуриева таныштырачакмын. 30 октябрьдан 7 ноябрьгә кадәр президент Владимир Путин эшләми торган атна игълан итте. Төбәк башлыкларына өстәмә чаралар күрү хокукы бирелде. Татарстанда эшләми торган атнада кайсы оешмалар эшен туктата, кешеләргә кайда барырга рөхсәт бар һәм бу атнада пенсияләр нинди график буенча биреләчәк. Шулар хакында алдагы материалда. Чираттан тыш игълан ителгән ял атнасында кафелар һәм сәүдә үзәкләре QR-кодлар буенча гына эшләячәк. Татар информда узган матбугат конференциясендә Татарстан премьер-министры урынбасары Ләйлә Фазлыева сөйләгәнчә, кафе һәм рестораннар бортик QR-кодлар буенча гына эшләячәк. Ризыкны үзең белән алганда, заказларны илтеп биргәндә, аэропортлардагы, вокзаллардагы җәмәгать туклануы урыннарында һәм банкет хезмәте күрсәткәндә сертификатлар кирәкми. Код булган очракта 18 яшьтән өлкәнрәкләр спорт үзәкләренә, бассейннарга, фитнес үзәкләргә һәм аквапаркларга керә ала. Требования предъявления гражданами старше 18 лет персональных QR-кодов для: первое, оказания им услуг общественного питания, за исключением обслуживания на вынос, доставки заказов, оказания услуг общественного питания на территориях аэропорта, железнодорожного вокзала или автовокзалов. Бу атнада Татарстанда кайбер оешмалар эшчәнлеген туктата. Күңел ачу чараларын уздыру тыела. Ләйлә Фазлыева сүзләренчә, балалар өчен күңел ачу урыннарында да чаралар үткәрү ярамаячак. Татарстанда кафе һәм рестораннар 30 октябрьдан төнлә эшли алмаячак. Гәрчә моңа кадәр алдан рөхсәт бирелгән булса да. Бу хакта Роспотребнадзор федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча җитәкчесе Марина Потяшина Татар информ агентлыгында матбугат конференциясендә сөйләде. Ул 30 октябрьдан җәмәгать туклануы биналарында төнлә эшләү тыелганын искәртте. Моңа кадәр персонал 100% вакцинацияләнгән очракта аларга төнге сәгать 11-дән иртәнге 6-га кадәр эшчәнлеккә рөхсәт бирелә иде. Это без чего мы с вами обходимся и можем обойтись. Это без развлекательных мероприятий, это без работы учреждений развлекательной инфраструктуры, без ночной работы общепита. Аэропортларда, вокзалларда, торак пунктлардан читтәге юл сервис объектларында, җәмәгать туклануы нукталарында төнлә эшләргә ярамый. Ләйлә Фазлыева төнлә бортик, АЗС һәм даруханәләр генә ачык булачагын кисәтте. Күңел ачу үзәкләре боулинг, ломбард, ярминкә, мунча, сауна эшләре дә тыела. Шулай да ачык мәйданчыкларда, ярминкәләрдә сатуга рөхсәт бар. Мәйданы 150 квадрат метрдан зуррак булган сәүдә һәм сәүдә күңел ачу үзәкләренә һәм көн күреш кирәк яраклары сата торган башка объектларга керү өчен шулай ук QR-код кирәк. 65 яшьтән өлкәнрекләр өчен мәҗбүри изоляцияләүдә үзгәрешләр бар. С 30.10.2021 года в дополнение к имеющимся уже ограничительным мерам вводится обязательная самоизоляция для граждан в возрасте старше 60 лет, которые не вакцинированы или не переболели в течение последнего полугодия. Эшләми торган атнада пенсияләр график буенча биреләчәк. Әгәр дә кеше пенсияне 4 яки 5 ноябрьдә алырга тиеш икән, ул чакта акчалар алданрак түләнәчәк. Чөнки Россия почтасында пенсия фонды хезмәткәрләре банкларда эшләмәячәк. Пенсия фондының клиентларга хезмәт күрсәтү бүлекләре графигында үзгәрешләр булуы бар. Шуңа да эш көннәрен алдан белешү киңәш ителә. Әмма бу пенсияләрне түләүдә чагылыш тапмаячак. Почта бүлекләре 3, 4, 5 ноябрьдән тыш гадәти графикта эшләячәк. 4 ноябрь дәүләт күләмендәге бәйрәм. Шуңа 3 ноябрьдә эш көне 1 сәгатькә кимрәк булачак. 5 ноябрьдә почта шимбә графигы буенча эшләячәк. Татарстанда 30 октябрьдән коронавирус белән бәйле кертелә торган чикләүләр 7 ноябрьдән соң да гамәлдән чыкмаячак. Ковидны кисәтү өчен яңа чикләүләр гамәлгә кертелә. 15 ноябрьдән театр, кинотеатр, кинозал, цирк, концерт заллары, рәсми физкультура, мәдәни, спорт чараларына бару өчен һәркайда QR-кодлар кирәк булачак, диде Ләйлә Фазлыева. Ул QR-кодлар бортик шәхесне раслаучы документлар белән генә үз көчендә булачагын әйтте. Татарстанда билгеләнгән чикләү чаралары Россия президенты Владимир Путин указындагы караганда да кырысрак булуын искәртте. Ләйлә Фазлыева 30 октябрьдән кертеләчәк чикләүләр санитар-эпидемиологик вәзгыять яхшырганчы гамәлдә булачак дип әйтте. Бу вәзгыятьнең яхшыруы авыручылар, прививка ясатучылар санында чагылыш табачак. Россиядә халык санын алу дәвам итә. Бу юлы аны онлайн форматта да башкарып була. Моның өчен дәүләт хезмәтләре порталына керергә һәм шәхси кабинетка килгән сылтама буенча үтеп, сорауларга җавап бирергә кирәк. Икенче сыл стационар пунктларда сораштыру үтү. Өченчесе гадәттәге шәһәр адрес буенча йөреп, халык санын алучылар. Шундый кешеләр белән Алсу Амирова Урсалада булып кайтты. Здравствуйте, здравствуйте, проходите.
Николай Рыжиков Урсаладагы хәрини яхшы белә. Ул Урсала территориаль иҗтимагый үзәре рәисе. Бездә 56 урам, 1343 йорт, 5565 кеше теркәлгән. 11 милләт вәкиле яши ди ул. Халык сан алда катнашуында гражданлык бурычы дип саный. Перепись населения очень важная. Халык сан алу бик мөһим. Беренчедән безнең илдә конкрет күпме кеше яшәвен белү өчен кирәк. Ә миңа микрорайон Урсалада күпме кешенең яшәвендә белү мөһим. Быелгы халык саны алу вакытында җенес, яшь, гаилә хәле һәм башкалар турындагы стандарт сораулардан тыш телләр белү мәсьәләсенә дә басым ясала. Туган тел дигән сораудан тыш тормышта аралаша торган тел турында да сораулар бар. Какими еще языками владеете? Как, немножко понимаю татарский, немножко английский. Если я, допустим, русский, я всегда был русским, буду русским. Если у меня дети, то есть внуки смешанные сейчас браки, то что? Ничего страшного, мы в Татарстане живем. У нас все, как бы мы дружно живем, все смешанные у нас уже все. Халык сан алучылар идәнегә иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр килергә мөмкин. Бу эшкә быел укытучыларын да җәлеп иткәннәр. Шуңа күрә алар дәресләре беткәч кич белән яки ял көннәрендә үз эшләрен башкаралар. Әлмәтләргә шундый мөрәҗәгатем. Безнең переписчикларыбызны аңласыннар, аларның сорауларына җавап бирсеннәр. Курыкмасыннар, аларны киемнәре буенча танып була. Зәңгәр жилеттан, зәңгәр сумкадан, аларның планшетлары. Һәм шул вакытта сез переписчикларның удостоверениесен сорарга тиеш буласыз, ышанмаган чакта дип әйтәм инде. Ул удостоверение үзләренең паспортлары булган чакта гына действительно санала. Үзара салым программасы тормышка ашырыла башлаган дәверендә Әлмәт районы авылларының торышы да күзгә күренеп үзгәрде. Ел сайын авыл халкы киләсе елда ни эшләнәчәген дә, күпме җыелачагын да үзе билгели. Үзе үк акчасын җыя һәм дәүләт өстәгән саллы кертем бәрабәренә иң мөһим проблемаларын хәл итә. Теманы Рәдифә Нугманова дәвам итә. Үзара салым программасы Татарстанда 2013 елдан бирле тормышка ашырыла. Аның максаты халыкның гражданлык активлыгын арттыру һәм торак пунктларда яшәүчеләрне урыннарда сыйфатны арттыруга җәлеп итү. Гражданнарның үз теләге белән биргән бер сумына дәүләт 4 сум акча өсти. Шуның бәрабәренә һәр авыл җирлеге нинди проблемаларыннан котылырга тели, шуны эшли. Юлларны һәм күперләрне ремонтлый, зиратларны төзекләндерә, контейнерлар кую өчен мәйданчыклар булдыра, балалар өчен уен зоналары ясый. Менә 14 елдан башлап инде без бик күп эшләрне эшләдек. Иң башта башладык инде без зиярат кыймаларын, халык сорау буенча зиярат кыймаларын алыштырдык, юлларны ремонтладык, урам бутларын алыштырдык. Балалар мәйданчыклары, менә күргәнсездер инде, урнаштырдык. Һәм шундый тагын бик күп эшләр эшләнде. Әле алга таба да шулай дәвам итсә инде, без бик шат булыр идек. Менә әле быел ясап бетерәсебез бар, шушы юлларга чокырларны, асфальтларны ремонтлау эше һәм авылны су белән тәэмин итү системасын яңарту. Шушы эшләр каралган. Үзара салым программасы Елхойда да эшли. 7 ел эшләү дәверендә халыктан җыелган акчага биредә юлларны тәртипкә китерергә, урам утларын реконструкцияләргә мөмкин булган. Гомумән биредә читтән ярдәм көтеп ятырга күнекмәгәннәр. Еш кына авыл халкы туган авылын төзекләндерү буенча эшне оештыручылар һәм башлап җибәрүчеләр булып тора. Мәсәлән, быел биредә табиб амбулаториясенең түбәсен ремонтлаганнар. Алга таба инде бинаны ташларга да планлаштыралар. Һәр вакыттагыча авылдан чыккан кешеләр зур өлеш кертә. Елхой язучылар, медицина, икътисад, физика, математика фәннәре кандидатлары, атказанган авыл хуҗалыгы, төзелеш һәм транспорт хуҗалыгы, мәдәният хезмәткәрләре, Татарстанның һәм Россиянең атказанган нефтьчеләренең кеше ватаны. Бүгенге секендә беренче звонок белән, беренче сөйләшү белән авылдашлар исемле Гарипов Дамир абый, Дин Мөхәммәтов Шамил абый, Салахов Ильяс абый, Салахов Рафиг абый, Гилманов Булат, һәм башка шундый авыл өчен тырышып йөри торган кешеләр бик күп бездә. 9 кеше авылны берләштерүче Иске Михайловка авылы җирлегендә дә үзара салым программасын киң кулланалар. Биредә Татарстан буенча рекорд та куелган. Кәски авылы кешеләре авыл юлларын тәрбияләп торуны максат итеп, трактор алырга уйлый һәм 18 яше тулган һәр кешесеннән 22 мең сум акча җыеп программага кушыла. Шул көннәрдә 1 миллион 750 мең сумлык Белорус маркалы трактор кайтып та җитәргә тиеш. В других населенных пунктах, вот Болгар-2, там собирали по 1500 рублей. Болгар авылында халык 1500 сум акча җыеп су куйысы казытты. Биредә су белән тәэмин ителеш мәсьәләсен хәл итәргә булышачак бу. Якын арада куйны эшләтеп тә җибәрербез дип уйлыйм. Жители, думаю, завершат до холодов вопрос. Закроем с водоснабжением, так как скважину нужно запускать.
Үзара салым жию программасы гражданнар файдасына эшли. Бүгілмі районының Спас ауыл жерлегі халқы ине шулай деп раслый. Узган елалар ризалық білдіріп, әлігі программа қушылған. Нәтижеде Спас инші территориясын түзіклендірелер, Ефановка ауылында балалар мейданчығы орнаштыралар. Түгедірек, біздің бүгілмедегі хабаршыбыз Ойгүл Шарафиева сөйлер. Шишмә буена экскурсияга дип, Спас авыл халкы шул исемдәге шишмә янына хәзер ештерә. Биредә шушы көннәрдә декоратив су тегермәне, мичкәле арбаны урнаштырганнар. Барысы да үз салым программасы буенча җыелган акчага сатып алынган. Шул рәвешле инеш территориясе чын-чынлап ял итү урынына әйләнгән. Здесь, в селе Спасском, на благоустройство родника вышло около 600. Спас авылында шишмәне төзекләндерүгә 600 мең сум акча тоттык. Аңа фасадны ремонтладык, берничә кече архитектура формасы урнаштырдык. Алга таба да җирле салымга акча җыярга һәм авыл территориясын акрынлап төзекләндерергә уйлыйбыз. Бу программа чыннан да авыл халкының тормышын яхшырта. Населенные пункты, потому что программа действительно помогает сделать краше жизнь на селе. Нәтиҗә бар, шуңа күрә авыл кешеләренең программага ышанычы да арта. Узган ел әлеге программада авылның барлык халкы да актив катнашкан. Шуңа да быелгы чираттагы җыелышны көтеп тора алар. Үз акчаларын кая салачакларын бердәм хәл итәчәкләр. Территорияны төзекләндерү белән шөгыльләнүне дәвам итәчәкбез диләр. Да, начало хорошее, вот это надо продолжать. Хәзер шишмә янына килү бик күңелле. Бу искечә итеп ясалган тегермәнегеннән дә ни тора. Безгә бик ошый. Бу эшне дәвам итәчәкбез. Бәлки киләчәктә балалар мәйданчыгында урнаштырып булыр. Участка, может, еще сделаем на будущее. Спас авылында яшәүчеләр балалар мәйданчыгы турында хыяллана гына әле. Ә менә Ефановка авылында яшәүчеләр аны инде урнаштырып та куйганнар. Бергәләп акча җыйганнар, бердәм булып аларны кая тотарга икәнен хәл иткәннәр. Һәм менә хәзер үзләре балалар мәйданчыгы территориясын матурлыйлар. Юл янын ябып куярга кирәк. Кыйма тотарбыз инде мәйданчык янында. Бирегә авыл халкы гаиләләре белән килсеннәр иде. Балаларыбызга шатлык китерә торган җир. Спорт белән бергә шөгыльләнүләрен теләп калабыз. Я чувствовалась. Узган ел халык җыенында 34 мең сум акча җыйганнар. Халыкның һәр сумына дәүләт республика бюджетыннан тагын 4 сум өстәгән. Нәтиҗәдә җыелган акчалар суммасы 167 мең сумга җиткән. Шуның аркасында балалар спорт мәйданчыгында 6 объект урнаштырганнар. Бу карусель, таган һәм төрле яшьтәгеләр өчен спорт инвентаре. И хочется отметить и поблагодарить депутатскую группу. Депутат төркеменә авыл җирлеге администрациясенә рәхмәт әйтәсе килә. Алар тырышлыгы белән безнең җирлек үзгәрә башлады. Бу зур плюс. Аларга зур рәхмәт. Что им очень большое спасибо. Татнефть гамәви җәмгыятенең экологик программасын тормышка ашыру кысаларында Азнакай районында җитди эшләр алып барыла. Актүбә бистәсенең 2нче мәктәбендә балалар бакчалары мөдирләре һәм мәктәп директорлары катнашында уздырылган чара моның ачык мисалы. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Яшел калкан балалар бакчалары һәм мәктәп укытучылары катнашында уздырылган фокус төркемнәр нәкъ шулай атала. Чараның максаты балаларга экологик тәрбия бирү, Актүбә бистәсе һәм якын тирә-төбәктә яшәүчеләр арасында экологик агарту эшләре үткәрү. Углеводородное нейтральное состояние нашей страны, Экологияның торышы бүген ил күләмендәге көн үзәк мәсьәлә. Каты көнкүреш калдыкларын аерым җыеп һәм эшкәртеп, аларны икенче тапкыр кулланышка кертеп, шүплекләрне һәм табигатьнең пычрануын киметергә мөмкин. Без бу юнәлештә тәрбияне кече яшьтән башлап, аны балалар аша әти-әниләргә дә җиткерергә исәплибез. Әлеге киңәшмәнең оештыручысы Татнефть гамәви җәмгыяте. Аннан килгән вәкилләр тарафыннан катнашучылар алдында мәктәпкәчә һәм мәктәп яшендәге балаларда экологик яктан әһәмиятле гадәтләр тәрбияләү темасына чыгыш тәкъдим ителде. Это направление сейчас очень актуально. Президентом Российской Федерации поставлена задача нам к 2030 году. Калдыкларны эшкәртү бүгенге көннең иң актуаль мәсьәләләренең берсе булып тора. Россия Федерациясе президенты тарафыннан 2030 елга калдыкларны утилләштерүне 2 тапкырга арттыру бурычы куелды. Бу эшләр барысы да полигоннар каты матдәләр белән тулмасын өчен, әйләнә-тирә мөхитка тискәре йогынты ясалмасын өчен башкарыла. Чыгыш ясаучылар проектны тормышка ашыру алымнарын яктырттылар. Утырышта модераторлар һәм педагоглар арасында фикер алышулар да булды. Чарада барлыгы 20 кеше катнашты. Әлеге шулар. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Ленар Курбанов сезнең белән сау булашабыз.